Hayırlı kış. Bizning bugun shunday o'zenshalikli лекторий, chunki birdan birinchi taqdir bizdan boshlaymiz. Bizning konkret shaxsga shunday bir ruhina Fatiha ravishlarga tegindi. Biz ateistga Fatiha ruhina duo qilib nasib iftaraymiz balki. Ну, siz onlayn iftarani ijraylar, Steven Hawkingni tashkil etishlar. Ikkinchidan bu лекторий men o'ylagancha barib chiqmadi. Ну, дөрес, уйлаганча барып чыкмаган лекторий, ал безнең традициядыр. Көтелмә хәлтә әдәттә безнең шулай була. Но бу ел бирәк тә шулай булып чыкты, чөнки монда мин генә түгел, бер солдан түгел, монда тулы бер ансамбль ясарга тиеш иде дип уйлаган идем мин. Шундый форматта күзәтеп киткән идем, ләкин алай барып чыкмады. Ләкин ну, сәтләр дә бар. Без хәзер элек без лекторларны ике атнага бер үткәреп, ничектер шулай кешегә вакыт бирсәк, әзләргә, уйланырга, анда һәм башкаларга без хәзер инде атнасы үткәрәбез һәм безнең бу формат бездә сиркетә һәм безгә бераз уңайсызлыклар тудыра. Һәм безнең лекторларга да шулай. Шуңа күрә шундый бер көтелмәгән формат, ләкин мин моны киресенчә үземә тагын да тышлырак рәвештә кулланырга булдым. Шушы көтелмәгән сезлекне, көтелмәгән уңайсызлыкны дип әйтгәндә, чөнки минем күптәннән сөйлисе килгән шундый бер тема бар иде. Без инде әйткән идек алдан ук, монда сүз барачак шәхесләр турында дип. Һәм минем сүзләргә бәян итәргә теләгән галимнәр һәм фәнгә якын булган бер шәхес бар. Алар турында үземнең фикеремне белдереп һәм хәбәрләр турында хәтта истәкләрне туташып сөйлисем килә. Ник дигәндә, бу шәхесләр, биш шәхес турында барачак инде. Бу биш шәхес алар мине илһамландыручылар, яки кайчандыр кыскасы ни өчен гыйлем яши, ни өчен гыйлем барга килде һәм аның киләчәктә юлын ничек узган икәнләрен теләсәгез, шушы биш шәхеснең тормыш юлын белү сезгә бераз ярдәм итәчәк. Чөнки асылда без шул мин инде шәхсән шул шәхесләрдән үрнәк алып, шулардан илһам алып, ничектер үземнең тормышымны корырга тырышам, яки кай вакытларның фикерләрен, яки аларның гамәлләрен искә алам. Ну, бик кызыклы шәхесләр. Ләкин инде әлбәттә башта Стивен Хокинг турында, мин аның эшләнүе турында сөйли алмыйм, чөнки мин ул өлкәдә белгеч түгел, физик түгел. Ләкин инде Стивен Хокинг даһи галим булмаган чакта да һәм нидер зур ачышлар ясамаса да, ул барыбер бөек шәхес булыр иде, чөнки аның менә фән өлкәсенә киткән өлешеннән, хезмәтләреннән тыш, менә бу фәнне популярлаштыруга киткән хезмәте тагын да әһәмиятлерәк. Менә теге фән дөньясының Фәнис Яруллины буларак әйтгәндә, ул 20-нче гасыр ахыры, 21-нче гасыр башында безнең заманыбызда фәннең бер символына әйләнде. Һәм шул рәвештә ул бу популяр мәдәнияткә дә кирип китте. Бераз мин яткан темаларны берсе сериаллар, һәм ул сериалларда да шундый бер персонаж буларак чыгыш ясады. Аерым алганда аны шатканыбыз бар, әлбәттә, Теория большого взрыва сериалында да, ул анда менә үзе төшеп, шулай ну, камео рәвешендәме, һәм шул рәвешле үзен популярлаштырды, һәм үзенең артында торган бу бер гаҗәеп бер фән дөньясында, менә җитди фән дөньясын, физиканы, астрофизиканы, космологияны популярлаштыруга зур өлеш кертте, китаплар да язып, һәм башкалар. Шул рәвешле аның эшчәнлегенең менә бу өлеше, менә бу аспекты ул гыйлем белән аваздаш. Бәлки киләчәктә без аның әсәрләрен тәрҗемә итә алырбыз. Менә аның китаплары дөньяда иң күп тираж белән басылган, иң күп тираж белән сатылган китапларның берсе булып торалар. Шуңа күрә без әле аның ни дәрәҗәдә безнең заманы өчен әһәмиятле булуын бераз соңрак аңлаячакбыз. Теге бездә шундый проблема бар, теге без менә үзебезнең көндәлек тормышыбызны, көндәлек хәзерге җәмгыятебезне бик сирәк анализлыйбыз. Ну, бердән безнең мөмкинлекләр чикләнгән. Без алай җиңел генә рефлексия ясый алмыйбыз. Икенчедән, безнең күпләребез ул туры уйламый да. Уйлап карасак, безнең җәмгыятьтә менә һәр көнне, хәтта шушы кичкенә тирәлектә дә бик кызыклы процесслар бар һәм менә тарих күзлегеннән карасаң, тарих
ретроспективный түгел, кирсенчә тарих перспективасына карасаң, анда бик тә кызыклы әнчәләр ясарга мөмкин. Һәм менә шул әнчәләрнең берсе, ул менә шунда Стивен Хокинг тарихта бик шундый үзенчәлекле урын алып торачак шәхес. Монысы инде һичшиксез. Һәм шуңа күрә дә бөтен дөньяда аңа багышланган чаралар үтә, соң бу көннәрдә әйткәнчә иртәгә аның белән хушлашуның бер өлеше булырга тиеш. Акчыкта аны Вестминстер аббатлыгында Исаак Ньютон һәм Дарвин белән бергә бер криптода җирләргә тиешләр чиркәүдә. Атеистик чиркәүдә әйткәнчә. Бу шундый бер ирония безнең бирәк тә ирония эшләсә, Стивен Хокинг ул бердән Рим папасы Пи 10-нчы 9-нчы хәтерләйм. Кайсыдыр Пи хөрмәтенә бүләк белән бүләкләнгән, премия белән бүләкләнгән һәм Рим папасының фәннәр академиясе әгъзасы булып торган шәхес. Шуңа күрә аның атеист булуы теге бирәк тә кызыклы миңа мәсәлән дин белгече буларак. Ул атеист, ләкин Рим папалар аны бик тә яраталар иде. Аның белән очрашуларны һәм аның турында сөйләшергә, аның хезмәтен бәяләргә һәм башкалар. Ярый. Хокинг турында безнең шактый сөйләшә төши, шуңа күрә мин шулай. Зутрам. Ну, биш шәхес дигәндә менә бу ничәгә тигәндә. Бу шундый гадәти булмаган чыгыш, чөнки мин сөйләм төшкәндә үземнең теге шундый ничә әйтим инде рухи дөньяның бер өлеше турында әйме. Гадәттә мин сөйләм шундый теге барыбер отвлеченный берләрендә, абстракт берләрендә. Бу чакта мин менә конкрет үземә йонты ясаган тәэсир иткән шәхес сөйләм. Шуңа күрә анда шундый сәйрәк форматта булыр. Ну, Вәлилла хәзрәт Якубны күпләр ишетеп беләләрдер. Каберләр бәлки аның белән күршкәннәрдер. Ул 5 ел ярым элек кенә халак булды. Ул асылда теге зур галим түгел әлбәттә. Теге Стивен Хокингтан соң Вәлилла Якубны искәтшү ул теге бик сәйрәй бер чөнки. Теге аның инде ул тарих фәннәре кандидаты әлбәттә. Фәнни китаплар авторы, монографиялар авторы, ләкин хәтта шул фәнни әсәрләрне исәпкә алсаң да барыбер аны әйтеп булмас инде зур галим дип Татарстан өчен кысаларында да хәтта. Ләкин безнең өчен һәрберебез өчен миңа калса аның мөһим булган кайбер эшләре бар. Дини кешеләр өчен, диндә булучылар өчен аның эшчәнлеге шунда әһәмиятле, чөнки ул безнең республикада исламның яңарышына юл салучыларның берсе булган. Мен аны идея айтам, чөнки вакытта мин әле идем, тумаган идем. Һәм инде ул шәхсән үзенең эшчәнлеге белән менә Татарстанда исламның бүгенге үсешенә, исламның бүгенге халатына нигез салган, шундый нигез салган, чөнки бердән Вәлилла хәзрәт Якуб ул белем буенча химик технолог, Хитайда укыган, үзе Башкортстанныкы. Һәм Татарстанга шул монда Хитайда укыгач, ул монда 80-нче ел ахырында, димәк, дин белән, татарлык белән кызыксына башлый. Ул татар телен, менә ул бик кызык әйбер, теге менә бу милли хәрәкәткә килгән кешеләрнең күпчелеге 90-нчыларда. Ну, анда бер өлеше әлбәттә безнең Казан кешеләре, бер зур өлеше авыллардан килгән егетләр, кызлар, һәм бер өлеше кайын читтән килгән кешеләр, һәм алар татар телен белмәгәннәр, татар телен өйрәнгәннәр, үсмерләр дип әйтгәндә. Мәсәлән, Вәлилла хәзрәт нәкъ шундый кешеләрнең берсе, ул татар телен Казанда өйрәнгән. Татар телен туган теле түгел, мәсәлән, ул теге рус телле кеше булган. Һәм дөрескәндә гомер буе ул барыбер теге рус телендә күбрәк сөйләшә иде татар телен. Гәрчә тарча бик кызыклы, бик яхшы текстлар ясады. Ләкин инде менә тартын өйрәнеп, шулай шушы темага кереп, ул милли һәм дини хәрәкәтне бер юнәлештә алып баручылар берсе була. Һәм ул азатлык хәрәкәтендә була. Теге хәзерге сәер азатлык түгел. Ул вакытта теге 90-нчы елларда чынлап та милләткә күп файда китергән азатлык хәрәкәтендә булган һәм аның ничә бер дини юнәлешен парка китергән, ул Иман исемле үзәк төзелгән. Иман үзәге ул асылда, ну, ислам мәдәнияте мәркәзе дип атала инде ул. Ул үзәк асылда хәзер дә бар, юрик яктан. Ләкин инде бүген ул эшләми, төшкәндә Вәлилла хәзрәт булган соң, ул инде бер көнлеккә төште һәм анда бик кызыклы хәлләр булды төшкәндә. Анда мөфтият шундый бер сәер юллар белән ул үзәкне һәм аның милкен ничектер мөфтияткә күчерде. Акчыкта, ну, Алиф мәчете комплексы бар инде. Алиф мәчете комплексының теге мөфтият бинасы урнашкан өлеше, ул
Аның бер өлеше Новострой, төп өлеше менә бу Бородилар булган өлеш. Бороди мәсәлән гәүдәсе шунда куелган булган, үлгәчем кайтарган булган Москвадан. Менә шул бинада Иман үзәге эшләде. Мен дә бер тапкыр булырга өлгердем 2012 елның нәкъ менә мартның соңгы атнасында ничек тә бер айлыклар булган иде. Ул бина мәсәлән Иман үзәгенә килде. Хәзер ул бина тулча мөфтиятнеке, ләкин менә вәлиләһ исән чагында исән булса мөфтият анда мөфтият булмас иде точно. Ул Иман үзәгенең аерым бер бинасы булыр иде. Шиксез. Менә бу Иман үзәге 90 елларга килгән һәм ул менә шундый зур эшләр башкарган. Әйтик, алар үткәргәннәр мөселман лагерьлары, беренче шундый мөселман лагерьлар үткәргән Татарстанда, үткәргәннәр төрле чаралар һәм алар вәлиләһ хәзрәтенә бу бер иң мөһим ягы менә калса, эше ул алар чара башлаганнар бик күп басма продукция, китаплар, брошюралар һәм журналлар, газетлар. Менә бу Иман дигән газет чыга башлаган вакытта Ислам дөньясы исемен хәтерләмисем, журналлар чыга башлаган һәм башкалар. Кыскасы менә, Иман үзәгендә кайвакыт Иман яшәтендә, кайвакыт анда бер юлы 15-шәр, 20-шәр газета журнал чыга иде. Шул сәттә анда чыга иде Иске имла исемле газета, ул басыла иде Иске имлада. Хәтта шундый, анда менә Татарстанда, Россиядә булган актуаль яңалыкларны басыла иде Иске имлада. Шундый бер кызык әйберләр эшлиләр иде һәм ахшыкта Иман үзәге, Иман нәшрияты, аның үзәге бар име, шушы культура центр һәм бар нәшрият, шулай бүлеп чыккан инде. Шушы нәшриятта 1000дән артык исемдә китаплар басылып чыкты, шушы 90 елдан башлап. Бу шушы, күпләр әби бабаларының, әтәйнәләренең кулларында Иман үзәге нәшрияты чыгарган китаплар булырга тиеш. Чөнки булгандыр. Чөнки алар бик күп тираждан чыгарган китапларны, анда бар иде хаталар, анда кайвакытында бар иде печаткалардан сыйфатын начар була, чөнки алар бастыралар иде шундай теге начар кагазда, начар төшләр белән кайвакыт дизайнерлар начар була иде. Ул шундай менә, ләкин ул бик тә кирәк иде. 90 еллар башында бу әйбер бөтенләй юк иде. Дини әдәбият. Хәзер мәсәлән Татарстанда теге хузур нәшрияты бар, мәсәлән Зәрәтнең Хамала чыгарыла бик сыйфатлы китаплар. 90 еллардан да юк иде. Ул кадәр китаплар чыгаруны финанс торган кешеләр дә юк иде һәм ләкин халыкка алар кирәк иде шунда. Ул вакыттагы матбугатны бәлки хәтерләүчеләр бардыр, бәлки соңрак белүчеләр бардыр. Анда мәсәлән хәтта Сөембикә журналында да басылган булган бу намаз тәртипләре, анда иске имла, гарәп язуы нигезләре, анда намаз, Коръән тәфсире һәм башкалар. Хәтта шуның бу дөньяви журналлар да шулай белән эшләр иде. Чөнки шунда ихтияҗ бу әйбергә, шу белемгә бик зур булган һәм бу белемне канәгатьләндерүче ниндидер чаралар бөтенләй булмаган. Һәм менә Вәлиулла хәзрәт беренчеләрдән булып шушы эшне гамәлгә куйды, җайга салды. Аңа кадәр чыннан да советлар чорында бастырганнар дини китапларны. Бик аз тираж, ләкин бастырганнар, һәм аны бастырганнар Уфада. Һәм алар бик тәсәй китаплар булганнар, чөнки алар басылар икән теге кустарный слова дигәндә. Мәсәлән, булган теге фотокопиялар ясау да, фотокопиялар ясаганда шуның китаплар, мин алар күргән барын китапларны теге минем балачактагы археографик дип әйтгән дизайнерларым аркасында мин анда китапларны күп тупларга төшкән. Кашанда, кыскасы Вәлиулла хәзрәт шундай бик зур әдәбият пасы тудырды. Китаплар, басмалар мирасы әйтгәндә аларның күпчелеге шанда теге ниндидер әһәмияткә ятү мөмкинлектә. Алар мәсәлән бик күп бастырлар иде Рәштай Сахин намаз тәртипләрен. Ул китапны теге бу көндә намаз курайленүчеләргә тәкъдим итү бик кирәк түгелдер, чөнки яхшырак, сыйфатлырак һәм иң мөһиме дини яктан камиллерак булган китаплар бар. Ләкин ул вакытта әйткән шулай бик тә кирәк иде. Һәм бик күпләрнең дингә юлы шуннан башланды. Ләкин әгәр дә без инде хәзер кайтсак фән темасына, дин темасына Вәлиулла хәзрәтнең тагын бер менә Иман үзәгенең ул нигездән тагын бер бик мөһим эше бар иде. Алар менә безнең иске имлада басылган мирасыбызның шундый бер шактый өлешен дип әйтгәндә, яки иске имлада, яки кирилл имласына күчереп бастырып чыгардылар. Әйтик, менә шул Рисалә Газизә, эшкә бармы Рисалә Газизә дигән китапны? Әдәбиятчылар белән Рисалә Газизәне. Рисалә Газизәне мәсәлән, иске имладан кирилл имласына күчереп беренче булып бастырдылар Иман үзәгендә. Һамандаки китапларның сыйфаты начар, китаплар теге аларны актару да авыр, чөнки кәгазьдән начар.
Кул анда авыртып бета башлый кәгазь торганда. Ләкин ул китапларны мөһим бастырдылар. Аны белән кемдер танышты. Соңра әлбәттә Рисала газетаны анда 20 ел үткәч аны бастырып чыгарды. Сафаров акчасына яхшы тираж белән яхшы кәгазьдә. Ләкин теге вакытта булар кирәк иде. Теге гомумән теге кешеләргә күрсәтергә кирәк иде. Шушындый безнең мирасыбызның барлыгын аның беренче кирәк иде. Беренче рәттә мәдрәсә шәкертләренә һәм менә Мөхәммәд Имам мәдрәсәсендә кулланылган дәресләрнең күпчелеге бастырылган иде. Иман шәһәрендә шул мәсәләндә анда Сунгатулла Бикбатовның мирасын дәресләрен Сунгатулла Бикбатов ул революциягә кадәр булган 20 гасыр башында яшәгән бер мугаллим һәм галим. Ул язган дәресләр мәдрәсәләр өчен. Менә шул дәресләрне мәсәлән алар бастырып чыгардылар. Андан киyin илмәсендә әйбәтләп һәм аны әле бик күп мәдрәсәләрдә Мөхәммәд Мөхәммәддә инде шуны кулландылар, һәм кулланалар да, чөнки алар актуаль. Мөдәввир кыраат кебегән китапларны мәсәлән һәм башкаларны. Бу менә шундый эшне әлегә башкаручы, шул ук дәрәҗәдә башкаручы бу өстендә әле юк. Бәлки ул дәрәҗәдә теге ашыгып анда бик күп әйбер шар кирәк түгел дә, кирәктер игътибарны күбрәк менә сыйфатка бирергә. Һәм ләкин инде теге вакыт әйткәнчә бу кирәк иде. Сыйфатсыз булса да, шар булса да алар кирәк иде. Һәм башка шундый бу нашрият эше, нашриятка эше Валилла хәзрәтнең шундый бер мөһим эше булып калды һәм аның турында искә алганда беренче чиратта барыбер аның шушы мирасын, бу нашриятын, китапларын искә алалар. Чөнки әйткәнчә бу мирас безнең татар халкының менә бу яңа милләт булып, яңа дәүләтчелек кысаларында үсүендә, исән калуында, ниндидер яңа үзенә нигезләр табуында бик мөһим роль уйнады. Моннан башка, гомумән 90-нчы елларны күзаллан китереп булмый безнең милләт тарихы 90-нчы елларны һәм гомумән күзаллан китереп булмый безнең хәзерге бу дини буыны дип әйтелгәндә. Моннан тыш, әгәр дә без тагын бер кат фән темасын кайтабыз икән, Валилла хәзрәтнең аның тарих фәннәре кандидаты бит инде ул. Аның асылда ул религия иде инде. Чөнки аның фәнни эшчәнлеге багышланган дәүләт белән дин мөнәсәбәтләренә. Конкретно ислам һәм Россия дәүләте дигән шушы ике мөнәсәбәтләргә инде. Ни өчен ул шушы теманы өйрәнде? Мин асылда белмим тарихын, ләкин шуны төгәл әйтәләм, Валилла хәзрәт ул 98 елдан башлап үлеменә кадәр диния зиратында эшли иде. Диния зиратында эшләгәч, аның җаваплыгында булган өлкә ул менә бу диния зиратының шу структураның дәүләт органнары белән мөнәсәбәтләре кору иде. Ул вакытта әле диния зираты мустақилрак оешма булган, менә калса. Хәзер вакытта мәсәлән диния зиратының аппарат җитәкчесен билгеләп җибәрәләр президент аппаратында, теге мөфти, ул президент аппаратының председателе кебек булган шәхес булса кирәк. Классик шундый бер система, мәсәлән, Россия империясында мөфти шулай билгеләгән дәүләт, губернатор яки император, чиркәү белән дә әйткән дәүләт, обер прокурорша. Безнең Россиядә чиркәү белән дә әйтми дәүләт. Россия рус православие чиркәүенең җитәкчесе патриарх мәсәлән ул мустақил һәм ул кисенчә ул йогынты ясый дәүләткә аерым чакларда. Әлбәттә дәүләт баш килми инде. Ләкин безнең Татарстан кысаларында менә бу как раз таки 2012 елгы вакыйгалардан соң дип әйтгәндә дәүләт не харсы сөйләгән әйберләрне бәлки кирәкмидер. Фетергә Инстаграмда. Ярар. Нәрсә? Алдыңыз? 30 апрель. Һәм менә шуннан чыгып, нәрсә анда, менә һәм Валилла хәзрәт шушы менә бу модельне мустақилрак булган мөфтият моделендә эшләде һәм дәүләт белән уңышлы мөнәсәбәтләр корды дип исәпләйм. Чөнки менә бу шулай мөһим бер тема 90-нчы елларда дини өлкәдә ирек килде, һәм безнең бик хисап анда эшләп башлады дини оешмалар, анда мәхәлләләр, мәчетләр төзелә башлады бик күп җирдә. Һәм гомумән теге 90-нчы елда мәсәлән безнең Татарстанда гамәлдә булса 2-3 мәчет, 90-нчы еллар ахырында анда инде 1000-гә якын мәчет инде гамәлдә иде. Һәм бүгенге көндә безнең теге дин зираты эчендә бар 1500-1600 тирәсе мәчет мәсәлән мәхәллә инде. Авыллар анда бик хисап анда бабайлар йөри торган мәчетләр һәм
һәм башкалар эшләми торган мәчетләр бик күп инде. Ләкин менә шушы кинәт кенә калкып чыккан менә бу дини системаны, тәртип салуны, аны гомумән оештыруны барлык башкарды инде. 98 елда халык турысында 2 мөфтият иде. Ну, 2 дини оешма үзәкләштергән дини оешма, берсе шушы Татарстан мөфтияте дигән бер оешма ул Габдулла хәзрәт Алиуллин ныкайды һәм Алиуллин тарафы беләсәме? Или Алиев мен хәтерләйм. Габдулла хәзрәт кысасы. Икенчесе ул Уфага карый торган мөфтият, анда Фәрит хәзрәт Сальман иде. Һәм менә аларны берләштерделәр 98 елда Шәймиев җитәкчелегендә, һәм менә шуннан соң менә бу яңа системаны кору да төп рольне ада бәйле хәзер, чөнки ул мөфтинең беренче урынбасары иде. Һәм шушы вазифада ул 2010 елга кадәр инде торды. 2010 елда яшәсәм, ну кыскасы шул 10 еллар ахырында инде аны ул вазифасын алып куйдылар. Алып куйдылар, чөнки Олег хәзрәт шундый бер сүз әйтте. В качестве җылыштамы ул, или интервьюдамы инде, ул тәкъдим итте менә бу тыелган китапларны яндырырга. Шундый, ну, беләсең инде, нинди китапларны тыелган вакытта теге анда сүз бар иде, экстремистик дип табылган әдәбият турында, һәм шушы насың гава килеп чыкты, һәм шушы гава аркасында кайбер мөхтәсибләрнең, ну, ничәгә тигәндә, Каманың теге аръягындагы мөхтәсибләрнең тәкъдиме белән, таләбе белән аны шушы вазифасына алдылар һәм башка вазифага күчерделәр. Ул шулай бик кызыклы процесслар. Әйткәнчә, бу процесслар турында әле фәнни хезмәтләр язучылар бар. Сөлейманов кебек кешеләр мәсәлән, Сөрәс Сөлеймановны. Сөрәс Сөлеймановны. Шундый саф кешеләр. Siz bilmisiz şunday seyireyberlerini. Bu bir gibi. Ne olsa. Lakin aytganimcha bu evler turunda әле җитди рәвештә уйларга кирәк. Җитди рәвештә анализларга кирәк булачак. Бер 10 елдан соң мөгаен. Чөнки әлегә безнең инде әле процесслар җанлы процесслар. Ләкин бер елдан соң без менә шу көннәр турында яңадан уйланачакбыз һәм нидә булса бер нәтиҗәгә кирәк төшәчәкбез. Чөнки әле аңлашылмый. Мәсәлән, мин Вәлү хәзрәтне мактыйм, ләкин Вәлү хәзрәтнең дә кайбер гынах әйтеп булмый инде. Бәлки хаталы булган яклары бардыр. Минем бер шигем бар, ул шик дип инде шиктә түгел инде бер фикер бар. Ләкин ул фикер дөрес микәнлеген берничә елдан соң расланачак дип якасы. Әмма бу хакта нинди дә булса хезмәтләр язарга кирәк, чөнки бу актуаль тарих, менә бу көннәрне, вакыйгаларны яхшы белүчеләр хәзергә бик күп. Bütün булган мәгълүматларны теркәп, менә бу вакыйгалар нәрсәгә китергән, менә бу 2012 елгы вакыйгаларның сәбәпчесе булырга мөмкин Вәлү хәзрәтнең кайчандыр кылган хезмәтләре, да. Һәм киләчәктә дә бәлки безгә инде дә булса башка төрлерәк фикерләргә килергә туры килергә мөмкин. Яхшы. Нашыл белән шуны Вәлү хәзрәт белән мин шәхсән танышым, чөнки без белән хатлар алышайдык һәм гомумән язышайдык, теге аралашайдык һәм теге кишләр буена теге без белән интернетта алышып теге актуаль булган интернет хәбәрләр турында, яңалар турында һәм гомумән дини һәм милли мәсьәләләр турында. Ну, ничек аралашайдык инде. Мин укыйм 3нче класста, шуңа күрә ул аралашу дәрәҗәдә, фәнни дәрәҗәдә җитди булгандар. Ну, һәр хәлдә бик кызыклы фикерләр яңгыр иде. Ну, Вәлү хәзрәттән алган шундый бер яхшы күнекмә, ул шәхесләрне идеалләштерергә кирәкми дигән фикер. Ул мөһим бер иде. Ул үз мисалында һәм үзенең сүзләре белән бит инде башка шәхесләрне идеалләштерергә кирәкме турында шундый бер үрнәк түгел инде, бер дәрес бирде, нисектә була да. Бүген иртәнгәндә мин ничектер музыкадан ялыкканга микән инде, мин теге Apple Music'та Ян Павел икенченең чыгышларын тыңлый башладым. Теге ул анда көчле итальян һәм поляк акценты белән инглизчә сөйли. Анда Америкада чыгышлары, Аляскада чыгышлары турында чыгышларын сөйли. Һәм бик шундый кызык күренеш. Ян Павел икенче әлбәттә шулай беренче рәттә галим түгел кичкәнәдә. Ул әлбәттә дин эшлеклесе, теолог. Теолог буларак инде так себе теолог, конечно, но теолог. Язучы, ул һәм шагыйрь. Ул шигырьләр язган, ул пьесалар язган, прозасы бар. Ләкин инде аның өченче, әйдүренче шундый бер ягы ул фәлсәфәче. Фәлсәфәче буларак
Мен аны үзем өчен ачтым яңарак кына быел гына дип атайм, быелга чыккач кына, чөнки курс эше һаманаки әлегә дә бая шул курс эше аркасында миңа укырга туры килде аның бер әсәрен, бер энцикликасын дәресе, бу фәлсәфә түгел, бу чиста шундый рәсми Рим папасының рәсми документы, энциклика. Ләкин анда ул бик җитди фәлсәфикәләр әйтә. Гомумән аның ул энцикликасы башланган фәлсәфәгә, фәлсәфә белән диннең, акыл белән иманның, дин белән фәлсәфәнең мәсьәләләре турында әйтә. Шуның аркасында мин аның әсәрен укырга мәҗбүр булдым һәм яңадан кире кайттым Ян Павел икенче әлбәттә, чөнки мен белән бик кызгынаем кайчандыр. Унынчы класста, 11нче класста, беренче курсларда, аннан соң ничектер 1-2 ел дәвамында аның белән кызгыну килмәде. Ләкин хәзер минем стильдә аның тора портрет ялган. Юк әйтте, урынына кайтты. Ни өчен ул минем, ни өчен аны мөһим шәхес дип атыйм? Бердән Ян Павел икенче Рим папасы буларак шулай ук бер эпоханы, бер дәврне булдырган кеше. Ян Павел икенче шәхесеннән башка 20нче гасырда туган китер булмый. Ни өчен шулай? Ну, мәсәлән, без беләбез, теге ул чорны 70-80нче еллар, 70-80нче еллар. Тэтчер, һәм безнең яктан, да, безнең Советлар Союзы бар. Советлар Союзының 80нче елларда лидеры Горбачев, һәм искәчләр ахырында лидеры. Һәм менә шушы Совет блогына каршы торучы шәхесләр. Тэтчер белән анда бар Рейган, һәм бар Ян Павел икенче. Европаның үзәгендә торып, Советлар Союзын бетерүгә, аны җимерүгә зур өлеш керткән шәхес ул Ян Павел икенче. Аның өчен теге Советлар Союзын таркалу ул шәхси бер җиңү булган. Ну, хәтта Советлар Союзы ул кайбер мөһим түгел. Аның өчен менә Польшада, ул үзе Польшада туган шәхес, Карл Юзеф Войтыла, ул поляк кешесе. Польшада Советлар режимының, коммунистик режимның юкка чыгуы аның өчен мөһим була. Ул гомере шуңа бакчасында була инде. Чөнки ул әлбәттә анда теге кайбер дәүләтләр кебек ниндидер андагы Польшада ниләрне либералларны финансламаган, да, инде революция оештырмаган әлбәттә. Ләкин аның 79нчы елда ул папа бу сайлана 78нче елда, 79нчы елда ул беренче тапкыр Польшага кайта папа буларак, папа статусында. Һәм ул анда шундый мөһим сүзләр әйтә. Ул халыкка мөрәҗәгать итеп, бу илне яңартырга һәм гомумән яңа тормыш корырга курыкмагыз ди. Ну, аның гомумән теге Рим папасына әйләнгәч, аның беренче ул әйткән сүзләренең берсе, чыгышларының берсе инде өндәмәләренең берсе әйткәндә ул курыкмагыз дигән сүз. Һәм монда курыкмагыз дигәндә ул күп нәрсә әйтергә мөмкин, курыкмагыз ди. Ул мөһим бер тема шундый. Шулай фәнни өлкәдән китешкә китә кирәк, теге дини өлкәгә инде. Кеше иманлы кеше, иманга килүче кеше Аллаһка якынларга куркырга мөмкин. Да, ачыларга куркырга мөмкин. Һәм ул шул турыда әйтә, теге курыкмагыз ди. Аллаһка, ну, бу чакта инде сүз бар инде Христос турында әлбәттә. Не бойтесь открыться Христу, шул турыда сүз. Һәм ул шушы сүз нигезендә Польшада үзгәртә. Польша халкына да бер этәргеч бирә, алга таба көрәшергә дә, бу профсоюзларга көрәшергә этәргеч бирә. Һәм ашыкта аның менә эшчәнлегенең бер күркәм нәтиҗәсе аның өчен әлбәттә ул Европада коммунистик режимнан юкка чыгуы һәм конкрет алганда менә бу Советлар Союзында шулай ук коммунизмның юкка чыгып, таралып, Советлар Союзы таркалуы. Аның өчен мөһим булган әйбер инде. Ләкин шуннан бу безнең өчен күңелсез булган кабер кешеләр өчен. Мин белмим дә теге монда узучылар инде дәрәҗәдә яклыдыр Советлар Союзы хәлләрне, ул зәлүчелекне. Һәр хәлдә безнең илебезнең алыштырмас лидеры Егор Кахармановыз борщ, аның өчен шәхси трагедия Советлар Союзы таркалуы. Ләкин моның өчен дә киресенчә бер сөенеч. Ләкин әлбәттә ул сәясәт белән эшләмәм. Ул нәкъ менә Рим папасы буларак, пастор буларак, теге үзенең өммәтенең көтүчесе буларак, ул даими рәвештә шөгыльләнгән дин тарату белән. Бу гомумән Ян Павел икенче папалар арасында иң күп сәяхәт кылган папа. Ул фәлән илдә булган, кайбер илләрдә эшчән, тотакы булган, шулай сәяхәт кылып, йөреп, чыга тегендә гасырлар буена Рим папасы Римда ятучы һәм Римда ятып дөнья белән идәрә итүче шәхес иде. Павел 60-да башлап папалар дөньяга ачылалар. Сәяхәт итәләр, йөриләр, аралашалар, кешеләр белән күрешәләр. Ян Павел икенче гомумән ул рок-звезда кебек.
Чөнки аның мессаларына миллионлаган кешеләр җыелайды. Мен бүген карап тордым бер видеоны. Дублинда 1970 юк, 70 елдамы, 80 елдамы, 70 елда булган. Булган аның менә беренче тапкыр ул папа буларак сәяхәткә чыккан, Дублин, Ирландиягә чыга. Һәм анда Дублин шәһәрендә анда мессага җыела миллион кеше. Миллионнан артык кеше. Коллективистеге тулы бер казан дип әйтәләр, теге җыела мессага бер зур мәйданга дип папсыгана. Бу искиткеч күренеш. Бу бик мөһим була. Чөнки белүебезчә 20нче гасыр ул гомумән диннәр өчен иң катлаулы чорларның берсе. Теге Беренче дөнья сугышыннан соң һәм бигрәк икенче дөнья сугышыннан соң атеизм дөньяда бик нык көчәя. Бердән фән көчәя, әлбәттә. Диннең мәңгелек дошманы ул фән бик нык көчәя. Ләкин бу гына мөһим түгел әле. Кешеләрнең дингә ышанышы бик нык кими. Сез беләсез, теге 20нче гасырның икенче яртысында фәлсәфәне шундый теге үзенчәлекле юнәлешләр үсеш ала, теге мәсәлән экзистенциализм сорау бирә теге дөньяга мәсәлән бик каты. Һәм гомумән мәсәлән шул яһүдләр мәсәлән дөньяга бик каты сорау бирәләр. Дөнья түгел, Аллаһка сорау бирәләр да теге. Һәм шундый гомумән теге фикер туа. Холокосттан соң Аллаһка ышану ничек мөмкин? Ничек булаган шундый Аллаһка ышану феномены? Һәм ширкәү, который ширкәү бик нык зыян күрә бу вакыт аркасында. Ширкәүгә килүчеләр кими, яңа руханилар саны кими, акча кими, чөнки канал азрак бирә башлар санасы кеше зәкәй өчен. Бу бик начар әйбер хәлбәттә. Шуңа күрә ширкәү үзен үзгәртә. 60нчы елларда була Икенче Ватикан җыены, һәм анда ширкәү үзгәрә. Бу вакытта әле Ян Павел ул Польша примасы Польшадагы төп архиепископ булып тора. Һәм инде 78 ел сайлагач папа булып, ул менә бу ширкәүне яңарту өчен һәм Рим католик ширкәүен дөньяга яңа рәвештә ачу өчен гамәлгә ашыра. Әйткәнчә, ул дөньяда иң популяр Рим папасы, теге тарихта булган. Аннан да популяррак ул инде апостол Петр да инде, ләкин апостол Петр ул папа түгел инде. Римның беренче епископы, ләкин папа түгел. Менә бу Ян Павел икенче мен әйткәнчә, теге халык белән чынлап та бу мессаларда, сәяхәтләрдә аралашып, күрешеп, илчәкләр белән күрешеп, шулай үзен бик нык, шәхсән распиарил дигән. Һәм аның үлеме мәсәлән 2005 елның 2 апрелендә үлә ул. Аның үлеме шуңа теге дөньяда шундый бер мөһим вакыйга була. Менә бу бер тулы бер эпоханың тәмамлануын аңлата торган вакыйга була. Ул хәзерге вакытта изге дип санала. Аны изгеләштерделәр. Католиклар аңа дуа кылып, аның аша Аллаһка мәҗит ала. Инде медиатор, оператор булып тора шундый. Менә әйткәнчә, ул менә шушы эпоханы булдырган кеше. 20нче гасырның икенче яртысын аннан башка китә булмый. Соңгы чирегендә тиң, соңгы 25 елын аннан башка китә булмый. Һәм менә бүгенге көндә аның кебек папа юк. Менә хәзерге папа Франциск ул шулай популяр шәхес, ләкин аның популярлыгы ул башка төрле популярлык. Ул популяр чөнки ул теге үзен шундый гади итеп тота. Ләкин аның тәнкыйтьчеләре бик күп. Һәм аның гомумән алтылар коммунист папа дип. Чөнки мәсәлән мин Инстаграмда язылган бер паблик, анда мин аккаунтка карап барам, анда алар Вечный Рим дигән ни ул аккаунт дидер. Алар гран шаралар шундый теге. Я ул Че Геварага ашаган этибесләр аны теге фазиятын. Я теге метросына куялар теге ни шукыш белән урак. Яки анда аны ни сакаллы һәм чалмалы дип эшләр. Омсыбына белән ортак үстергән башкалар. Кыскасы шундый критика аңа тәнкыйть бик көчле аңгырата. Ян Павел икенче шулай тәнкыйтьләр иде һәм хәзер тәнкыйтьләр, ләкин барыбер нәкъ менә халыкның мәхәббәтен көчлерәк иде. Һәм ул шикелле Ян Павел идарәсе вакытында ширкәү чанда яңа сулыш алды һәм әлбәттә аның кайбер мәңгелек проблемалары калды. Аларны әле хәзер генә үзәкләп башладылар. Мәсәлән, Рим, Ватикан банкындагы бихисап махинациялар проблемасы әле һаман шишмәгән әле, һаман бар әле теге сораулар. Ул мәсәлән, монда нинди проблема бар иде, теге нинди үзенчәлек инде. Ян Павел икенче картайды. Да, 90-нчы еллар башында аңа булды операция ясадылар һәм ул китә алмады вазифасыннан. Бәлки ул күңеле белән теләгән ди китәргә папалыктан. Ләкин бәлки регулярно кардиналлар бәлки үзе ничектер һәр хәлдә папаның вазифасыннан китү күренеше ул катлаулы бер. Чөнки аны аңлату авыр. Чөнки папаны сайлый
изге рух деп әйтегенде мен Алла өзі, Христос өзі сөйлей. Шуңа күрә ул аның барлык хукукы шушы сөйләүгә каршы килеп китәргә, вазифалар китәргә. Шундый сорау бар инде. Шуңа күрә 2016 елның тәкъдимәттән китүе, ул 2012 елда китте. Ул теге шулай бакасы күргән. Гомумән шундый сорау бар. Христиан корольләре баш тарта алалармы тәкъдимәттән? Аларда хукук бар дигән сорау бар. Мәсәлән, император Николай II, без беләбез, ул теге императорлыктан баш тарту турында кәгазьгә куйган, ләкин аның андый хукукы булганмы? Һәм шуңа күрә дә безнең илдәге Рус православие чиркәве Николай II тулысынча изгеләштереп бетерә алмый, чөнки ул асылда изге бер йоланы бузган, Аллага каршы килгән. Һәм шул кебек Ян Павел II-дән Аллага каршы килмәгән, ләкин Альцгеймер Паркинсон авыру булган килеш, ул идарәче булып торды һәм соңгы елында инде ул йөри алмады һәм аның соңгы чыгышы 2005 елның 31 мартында була, юкса 20 мартында ул анда халык алдында чыга, ләкин теге кулын күтәреп халык өчен кундырга аны хәл итте, ләкин сөйләшә алмады. Һәм килешә берлә әйтик, Казанда аңа хикәр бар иде, без беләбез. Казанда католик чиркәвенең бер диварында аңа хикәр куелган. Мәсәлән, бик кызык булыр. Һәммәсендә аңа хикәр бар. Чит ил әдәбияты китапханасының ишгалында аңа хикәр куелган шулай. Һәм әлбәттә, Ян Павел II шундый бер бөек шәхес буларак мине бик илһамландыра һәм Әйтмәсем инде гыйлемдәшләргә ханланырга, ләкин католик дине белән кызыксынырга һәм аның турында күбрәк мәгълүмат алырга шундый тәргеш биреп тора һәрвакыт. Без шулай гасырлар аша сикерәбез, теге 20-нче гасыр, 21-нче гасыр, 20-нче гасыр, аны 19-нче гасыр. Туган шәхес Камил Николай Фламарион. Камил Николай Фламарионның язган әсәрләрен укысак, моны көндә без инде шакалдап көләр идек һәм гомумән без хәбәрләребез тәкъдим итәр иде аның әсәрләрен гомумән тыярга, чөнки эксклюзив булган түгел, ләкин аның кабер әсәрләре нигезендә без көндә шундый шарлатан алимнар үзләренең идеяларын үстерәләр. Анда төрле турында психология инде ялган идеялар. Гомумән психология дөньяда иң сәер фән, чөнки психология нигезендә, психология фән салаларында алдашу бик рәхәт, бик җиңел. Анда кешеләр инде булмаган экспериментлар чыгаралар, һәм да беренче сәр бар, психология психиатрия калышкан. Һәм аны үскәндә җитеп калган шәкелдә язган. Ләкин ул астроном. Астроном буларак ул шанган Марста каналлар бар, шанган дөньяда бик хисап галәмнәрдә тереклек булуына һәм шулай ул шанган спиритизмга, спиритизм ул 19-нчы гасырның 2-нче гомумәндәге фәннең шундый бер дошман әйләнә, хәтта безнең Булгеров спиритизм сеансларына катнашкан, икәү спиритизмны Менделеев шундай булган бик фотографик шоңкасында Сергей Менделеев ашама, бер шоңкан. Һәм ул да шоңкан, ләкин бу француз әфәнде, бу галим безнең өчен әһәмиятле шулай. Шуның өчен. Шунда ки, астроном буларак, ул әле шөгыльләнгән фәнне популярлаштыру белән. Бердән ул эшләгән Парижда обсерватория эшләгән, аннан соң эшләгән киңлекләр бюросында еще была бюро долговства.
Ben tada bakterimde maaş var mı? Ну, она шляган, что мы говорим, что это, ну, а его шляган ты убан либералистический, да, как раз либералистический, но нужно культура. Мы все из-за серчил, да, угаза популярная астрономия китаб, популярная астрономия китаб нам. Что китаб, ничего это не так. Это кемша безнамешно культуру. Çünkü astronomi turunda popüler kitaplarını bizim bilgiler de yazılar, birisi de yazılar, birlikte yazanlar, konservler yazanlar, başka yerler yazılar, kinolarçılar, başka kişiler. Lakin etik 1930 yılda tuğan bala için, sel balası için. Андый, fikrim bulma, андый журналlar, kitaplar bulma. Ama Rusya'da Şuşa Famaryon'un popüler astronomi kitabı. Şuşa 1900 yılda yazılan kitap. Başta basıla yüzün tirajına Fransa'da. O bir tizir atalı da, anasının tamamlamasında Rusya'da, hem Fransa'da antaşımda büyük etkilerge, hem Rusya'da o basıla bir 20-25 lat katına. Şu yüzün popüler olmasına. Ama biraz sonra bu asır akımlarına çete, hataların çete, biraz bu hatalarında hem bana almıştırlar. Şu kitap, eskiden şu popüler tanımlanan kitap, bir küp, Marina, işlerge gerek. Şu bir kitap, bir hesap kişine astronomi rakısınlarla hem şöyle fen yoluna yapmasarlar, hiç onu verimli bularlar derken. Şuraya kanalda kaynakta. Hem yine aşağıdan daha bir sıfat oldu ve bir çıkma. Bu neslin aşağıda o imtihanlarda bir hazırlanıp izleniyor mu? Hem şekilde nesli hakkında o alın yolda kanalda bunun bir fark bulmalı başladı. İmtihan aslında sıkı formülünü ifade var. Bu su kartırış izleniyor. Убик заглавие сейчас плачу, как там конечно. На шейбер мне еще бит намекнул тelde, галим olarak, ahlak olarak ana başlıklar mevcut. Lakin na Hawking mesela ya da Hawking'in başlıkları tekrar edilmiştir. Hawking bu şekilde tutuluyor ama lakin Hawking'in da bak bu yaptığına göre bu zaman için şu kadar boşaltıp Tatar dilinde ilişkilerini başlıyor. Bu bizim zamanlar için elbette Hawking meseleleri Tatar aktual. Ama o zaman için şu astronomiya aktual bulan hem gençler yani popüler olduğuna daha bakıyor insan yani Yamarapanamak şimdi bu istiyor. Ama matematik ortasında istiyorlar. Bu konferansiyalar. Din bilimi konferansiya. Ama da bayda bu konferansiyonun içinde bir simbolik kuranlar ve resimler. Bu resimler biraz vardır. Anda söylenen ne yaptığında şöyle sfer rojunda. Ama da kişi başını tutup da bir kişi yapar. Kime yapar? Biraz var mı? На его популярный бар, Юлай Вилтарасов, она еще сейчас сказала, что я Фомарьян сам. Ну, Фомарьян был пошло тебе время ланга гравировка, гравирующий да Пушилова, она да гравирует свои. Она вот сам гравирует, ведь так популярна. Она как бы, конечно, я популярна. И школьная. Она это не была конференция, да, вот обзор. После православной университетской там еще гранд раузы, бабай, сюда бабай. Конечно, что нас это? Если мы там не что было, Убила скачала, ничего сказать не надо. Но лема надо фонарем было. Мишна и там сразу был фонарем, фонарем перегрелся. А самому который бетеш bu фонарем bu фонарем kitabı bildiği yatar etti. Benim ekliğim babayandan bir de vardı. Yani ama şu abzı için bu belki şahında belki fondayı kitapta bulmadı.
Кемшин балалар үшін, әтилер үшін бұл литература бар һәм алар үшін шундай бер популяр китаплар өчен студент китаплар бар. Кемшин бик китаплар булса, бик китаплар. Безнең заманда да безнең очракта менә бу гыйлемнең эшчәнлеге әйткәнчә шушы идеяга якын торганга күрә фәнне популярлаштыру, фәнне ничектә булса кешегә ирештерү, фәнне ничектә булса ничектә булса күбрәк кешене гыйлемле итү, белемле итү идеясы безнең өчен торганга күрә Фламарион шундый минем илһамдыр шәхесләрнең берсе инде. Мин монда сөйләм Насыйри турында гыйман, Хаим Насыйри турында. Хаим Насыйри әлбәттә теге монда номер 1 bizning ilham, минем илһамчаным инде. Но ул инде априори илһамчаны шуңа сөйтүн. Һәм без гомумән Хаим Насыйрине бик сөйлибез. Әмма шундый шәхесләр берсе Фламарион. Фламарион белән мин Фламарионның китабын укыган юк. Мен белән таныштым, аның турында укып 2010 елның июль ахырында мин ул вакытны бик яхшы хәтерлим, чөнки мен дә бик каты ширләдем, теге атна буенамы теге анда просто менә котышкыч баш авыртып, шундый җәй бик каты ул бик хәтерләсә, бик тә эссе җәй иде. Һәм мин просто шыдый алмыйм баш авыртына, ләкин мин хәтерлим ул вакытта оранчы кадәрме, органдамы, оргачмы, уканың Фламарион турында уканың хәтерлим. Һәм шуннан бирле мин беләм, һәм шуннан бирле мин ул шәхеснең теге менә бу биографиясе нигезендә ничектер бер үземә вакыт бер дәрт, илһам алам, синә була инде. Алан Тьюринг. Монысы инде шулай. Мен турында белмим. Ну, ягъни дөресрәге беләм, мин аның фәнни хезмәтләрен укыйм, чөнки математик, информатик ветстава өйрәнмә. Безнең заман кысаларында популярлаштырылган шәхес 2017 елда Бик Британияда кабул ителде. Ну, Елизавета икенче чыгарды шундый карар. Аны әйтәләр инде хәзер ни дип закон Тьюринга дип законның карарына. Аның нигезендә Бик Британияда шушы фәлән гасыр дәвамында гомосексуальлек өчен җәзаланган кешеләрне акладылар. Барысын акладылар инде. Реабилитировали. Ну, Алан Тьюринг теге ул шушы мәгънәсез законнарның берсене теге корбан итәргә мөмкин. Һәм инде ул ни өчен безнең өчен әһәмиятле? Алан Тьюрингтан башка безне булмас иде әлбәттә. Компьютерлар, ну, ничек булмас инде. Әлбәттә алар булырлар иде, ләкин башкача булырлар иде бәлки. Чөнки ләкин һәрхәлдә без белгән менә бу сынау дөньясына һәм шәкли фәһем, да, шәкли фәһем ясалма интеллект дөньясына нигез салучы кеше ул Алан Тьюринг. Һәм безнең заманда өчен бәлки ул шундый төп әһәмиятле шәхесләрнең берсе була тиештер. Һәрхәлдә мин аның эшчәнлеген һәрберебез өчен әһәмиятле саныйм. Чөнки кемчә теге, ну, сез бәлки карагыз бардыр, аның турында чыккан фильм 2004 елда, Игра в имитацию. Анда Сәйр фамилия лафзывни Камбербэтч янда. Һәм анда Боритова, анда наш яшь Алан Тьюринг ролен башкара Алекс Лоутер. Аны бер бик яхшы. Ну, беләсез. Чөнки Алекс Лоутерның киләчәге яхшы бара тиеш, ул бик яхшы актер. Бер 10 елдан соң бәлки Оскар алыр. Менә Алан Тьюрингның без теге бердән ул бик зур эш керткән ничек әйтгәндә фашист Германиясын җиңүгә, да, анда теге менә бу Enigma шифраторын ватып ачу. Аның казанышы анасын тагын алар кайсыдыр шифратаны ваталар әйме шулай. Бу мөһим булачак теге мәгълүматны белү, мәгълүматкә ия булу һәрбер сугышта, һәрбер эштә асылда җиңүгә бер зур адым булып тора. Әгәр дә кайвакыт кайбер кешеләр турында, кайбер вакыйгалар турында мәгълүматны күбрәк белмәгән булсам, бәлки мин монда тормас идем. Ләкин гыйлем проекты һәм башка төрле эшләр бөтенләй бер көчендә эшли алмас идем мәсәлән. Һәм менә Тьюрингның тагын бер әйбере, тагын бер мөһим ачышны без бу турыда язган гыйлемдә 2014-15 елда язган бу турыда Тьюринг машинасы дигән әйбер, ул һәм Тьюринг тесты дигән әйбер. Тьюринг тесты
Ну, менә без белгән капча системасы, әмма капча ул асылда Тьюринг тестының, ну, кире варианты инде. Капчада бит инде теге сөп сорау теге бу роботмы кешеме дигән анда, әмма теге белергә кирәк бу монда робот язамы, или кеше язамы. Һәм кеше генә асылда капчаны да хәл итә ала, яза ала. Тьюринг тестының максаты роботның фикерли алу сәләтен билгеләү. Әгәр дә ул кеше кебек, ну, аның фикерләвен дип әйтәгәндә, аның фикерләвен кешенекеннән аерып булмаса, димәк ул ясалма интеллект булып тора, да? Чынлап ясалма интеллект булып тора. Һәм шушы тест нигезендә карасак, бүгенге көндә әлегә теге Тьюрингның критерийләренә туры килгән ясалма интеллект юк. Бәлки булыр, бәлки булмас чынлап та. Һәм менә, ну, уйлап карагыз, бу шәхес эшләгән безнең, ну, үлгән 53 елда. 53 елда ала үлгән. Шушы дәврдә үк менә безнең өчен бәлки менә безнең заманында гына актуальләшеп килгән мәсьәләләрне күтәргән, хәл иткән, да, менә бу Тьюринг тесты мисалында, Тьюринг машинасы мисалында. Һәм шуңа күрә дә мин хәзер аңладым, Тьюринг без КСЕ дәресендә өйрәнгән бер күренешне тасвирлаган 15 ел алдан. 15 ел алдан инде Белоусов һәм Роботинский проектысын тасвирлаган. Ну, кысасы менә шундай әһәмиятле шәхес булып тора инде. Һәм инде әлбәттә Хокинг кебек ул символ. Да, бүгенге көндә ул аерым бер даирәләр өчен символ булып тора, ләкин миңа калса аны шундай ул кадәр символлаштырудан тыш та менә гамәлләренә игътибар биреп, эшләренә игътибар биреп, тиешле рәвештә аңа инде игътибар бирә кирәктер. Тиешле рәвештә хәрәкәтләргә кирәктер. Безнең татарларның да Тьюринг белән чагыштырып булмаса да инде һәрхәлдә аның белән бер заманда яшәгән һәм инде әһәмияте буенча аның белән дәрәҗәдә бер дәрәҗә торган шәхес бар, ул Бәшир Әмиев, да, безнең татар совет алиме, дәтмәннең оныгы, беренче совет комитетларын ясаган шәхес, Йосиф Брук белән бергәләп, икесе беренче совет комитетларын Уралларны төзегән ясаганнар. Һәм гомумән әгәр дә теге советлар, ну, тагын бер кызык әйбер, теге безнең Россиядә ни өчендер фәнгә просто не везет дип әйтәгән, кайбер шәхесләрнең аркасында, кайбер шәхесләрнең бөек җитәкчеләрнең, бөек лидерларның бөек карарлары нигезендә дип әйтәгәндә аркасында бик мөһим булган кайбер ачышлар эшләнмәк ала яки бик мөһим булган. Ну, без беләбез теге генетиканың халаты инде булганлыгында, Вавиловның курбан булуында Сталин вакытында һәм кибернетика фәненең индивидуаль язмышы булу турында. Һәм менә Бәшир Әмиев белән теге Бәшир Әмиевнең һәм аның командасының булган яхшы гына идеялары, ләкин безнекеләр ни өчен уйлаганнар да совет галимнәренең эшләнмәләрен, эшкәртмәләрен кулланмыйча, ну, чисто Америкадан гына кайбер әйберләрне алырга караганнар, Америкадан китерелгән белән аштырган. Хәтерләйм, теге нәрсә булган бу турында хәтерләйм, ләкин шундыйрак тарихлаган инде. Һәм аркасында безнең илдә как бы бу өлкә просто, ну, үлгән. Унысы көндәге теге Россия компаниялары инде теге барыбер чит илдәге эшләмәләр нигезендә нәрсә эшләргә тырышучылар гына. Һәм да безнең теге бер галимебез булган шундый, татар галиме. Горурланырлык безнең татарларны биксәк, безнең барысы 10 галим бардыр. Дөнья күләме хәмәткә булган. Анда Раль Сабиев бар, безнең Сөнәев бар. Һәм бетте, безнең тагын әһәмиятле галимнәр. Харун Таҗиев бар, да? Бетте. Сез беләсезме Харун Таҗиевны? Харун Таҗиевны хәтерлисезме? Сез беләсез, Мәсәлән, күп язды инде. Ну, Харун Таҗиев ул бөек вулканолог, просто вулканнар дөньясын фани дөньяга ачып биргән кешеләрнең берсе, бөек алим, татар кешесе, Франциядә яшәгән. Ташнабыр эшән булмаган, әлбәттә, ул гомумән туган Польша территориясендә булса, касышында бик татарлар берсе инде. Ну, Нури Флаков чит илдә бик тә әһәмиятле булган, ләкин бездә билгесез булган шәхесләр рәтендә торучылар инде. Менә бу шәхесләр безнең Тьюринг соңгысы дип уйлыйм. Бәтәҗев, апыйды. Мусында бер-ике сүз айса. Карл Раннер ул теолог.
Мен хәтле ни өчен? Ну, аның теологиядәге ул Алман теология, католик шулай генә. Аның идеялары җитә һәммәсе шундый күпләр өчен. Католиклар өчен инде. Гомумән хәзерге заман католицизмның формалаштыручылары берсе инде ул. Ләкин мәсәлән, католик шикелләрендә аның санлар еретик дип. Аның турында искә алсагыз, теге алайчаклар фуфу еретик дишкәндә. Ләкин ул еретик түгел әлбәттә. Ул нормальный, яхшы католик алимы. Мине бу шәхси нәрсәне кабандыра. Мин аның бар оппоненты, дусты һәм оппоненты Ханс Урс фон Бальтазар. Алар икесе просто акылда язган кебек гомер буе язганнар. Аларның, Раннерның бу мирасы, библиографиясы, анда бер 200-300 китап бар. Китап һәм мәкалә әлбәттә. Китаплары барыбер бик күп. 180 китап торган шул 200. Бальтазарның 600 китап. То есть бу не түгел, вакыйда түгел, динный китап. Ни мен алатыра ни рәвешле 600 китап җылаган да. Аның бер өлеше, бер 30-га якын инде аның үзенең китаплары түгел. Ул Адриана фон Шпеер исемле бер хатынны бер ничә килгәндә Алла белән үзенчәлекле мөнәсәбәтләр корып, үзенең дини фикерләрен формалаштыра башлаган бер әүлия хатыны дип каталыклар өчен. Адриана фон Шпеерның менә бу транслар вакытында килгән идеяларын, фикерләрен китап итеп алган. Шул аның китаплары бар улслары. Калганнан үзенең китаплары. Һәм алар гади китаплар түгел. Теге безнең анда бар, теге кайбер язучылар Татарстанда. Алар үзләренең депутат булу арасында яки инде булса нәшриятта мөһим вазифада булган арасында алар теге ел сайын китап чыгаралар. Аның китаплары түгел. Бу бик тә әһәмиятле булган фәлсәфи һәм теологик мирас. Ул теологик мирасны әлегә тулысынча аңлап бетерүчеләр, өйрәнүчеләр юк. Әле ул процесс барганда, шуңа күрә дә кайбер бик күп дусларымның фикерләренә менә җаваплар әйтәм. Теге Бальтазарны һәм Раннерны өйрәнү теге актуаль һәм шуңа күрә мин башка мәшәкать кичекте. Чөнки әйткәнчә ул дөнья алимнәре өчен актуаль. Һәм менә мине шаккатыра гомумән, ничек кеше шулай яза ала китаптар. Ничек дип инде ул аңлашыла, ничек алар икесе дә рухани священниклар. Аларның хатыннары юк. Балалары юк. Аларга рәхәт. Аларга кирәк түгел, бер хатырга квартир турында, чөнки руханиларга квартираны бирә ширкәт шулай юк. Яшәргә мөмкинлекләрне. Кыскасы, менә бу шәхеснең шулай ук менә бу искиткеч активлыгы, иҗат активлыгы һәм аннан тыш аның шиксез гуманизмы мине бик тә илһамландыра. Караларга фикеренчә, һәрбер кеше коткарыла ала. Һәрбер кеше җәннәткә керә ала. Аның дини концепциясендә бик шундый төп идеяларның берсе шул. Концепцияның анонимлы христианство дигән бер бар инде. Кыскасы, бу шәхесләр безнең арабызда булган күпчелегебез өчен әлбәттә актуаль булса мөмкиннәр. Ләкин мин инде шанам бу шәхесләр мисалында һәрберебез бер дәрес, 2 дәрес аларга мөмкиндер. Үзебезгә тормышта фәнни эшебездә, иҗатыбызда, рухиятыбызда нидә булса бер этәргеч бирә алырлык, нидә булса бер файда китерә алырлык үрнәк аларга буладыр һәрберсеннән. Һәр хәлдә гыйлемдә эшләүчеләргә каса бик тә җитди фикерләр тудыра алырлык үрнәкләр бар аларның биографияларында, бу шәхесләрнең биографияларында. Шул игътибар өчен бик рәхмәт. Сау булыгыз.